Тормыш театр диләр. Тик бу алай түгел. Тормыш ул бер туктаусыз бәйге. Хөрмәтле дусларыбыз, сез Сәйлән музыкаль фестивален карыйсыз. Без сезне сәламлибез. Исәнмесез, балалар? Исәнмесез! Бүген мин үзем белән модельләремне алып килдем. Һәм аларның мисалында мин сезгә киңәшләрне бирәчәкмен. Финалистларыбыз атна сайын мастер-классларда катнаша. Бүген стиль буенча мастер-классны җырчы Эльвина алып барачак. Балалар, әгәр дә сезгә дөрестән дә сәхнә тормышы ошый икән, сез сәхнәдә дә һәм тормышта да пөхтә, матур итеп киенеп йөрергә тиешсез. Кызык кына бомбер, менә шундый водолазка, бу стильне без casual дип атыйбыз. Чөнки монда классик шалбар һәм шул очракта шундый җайлы гына киемнәр бар. Ә инде бу образга игътибар итсәгез, Сәфинәнең өстендә шундый ялтыр-ялтыр күлмәк. Кайсы җырга сайларыгыз? Нинди характерда булырга тиеш җыр, әгәр сез шундый күлмәк кигәнсез икән? Мондай күлмәк заманча җырларга туры килә. Бии торган, бии җырлый торган җырларга. Бигдер Сәлфия шулай. Менә сезнең өчен шундый дефиле булды, сезгә ошадымы, балалар? Бик ошады. Бик зур рәхмәт сезгә. Эльвина апа, безнең сезнең өчен берничә сораубыз бар иде. Әйдәгез, рәхим итәбез. Эльвина апа, сәхнә киеме нинди булырга тиеш? Беренчедән, сәхнә киеме ул. Яки ул сезнең тормышта, гади тормышта киенеп йөри торган киемегезме? Ул кием пөхтә булырга тиеш, шулай бит? Һәм сез һәрвакыт киемнәрегезгә, аяк киемнәрегезгә игътибарлы булырга тиешсез. Эльвина апа, нинди төсләргә игътибар итәргә кирәк? Әлфия, беләсең, менә без мин кичкенә чакта, шулай сәхнәдә җырлап йөргәндә безгә әйтәләр иде, шуның кагыйдәсе бар иде. Сәхнә кызыл төсне, ак төсне һәм кара төсне ярата дип. Әгәр дә инде синең җырың шаян икән, әгәр дә син сәхнәдә күбрәк йөрергә, биергә яратасың икән, әлбәттә костюм уңайлы булырга тиеш. Модага дип әйтик, кирип китте ясалма күн. Менә шундый образ тәкъдим итәр идем сезгә, ясалма күннән ак төс. Сәхнә ак төсне бик ярата. Барыгызда зурдан-зур уңышлар һәм киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт сезгә барыгызга да. Сәйлән проектын карагыз! Катнашучыларыбызның саны 2 кимеде. Бүген финалның беренче этабында исә алар вакыт сынаулары аша узган ретро җырларны башкарачак. Бүген яңгыраган яшь тавышлар бу бөек җырларны башкарган җырчыларга дуга булып ирешсен иде. Ә безнең жюри әзер, без алар белән таныша башлыйбыз. Бүген жюрида Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова, Татарстанның халык шагыйре Рәзил Вәлиев, Татарстанның ат казанган артисты Раяз Фасыйхов, Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Зәйнәп апа, исәнмесез, сезне күрергә быел да без бик шатбыз. Халык мәхәббәтен җырчыга ничек яулап алып була? Халык үзе карый инде. Җырчы әлбәттә үзенең эшләргә тиеш, халык инде әлбәттә үз фикерен әйтеп, аңарга бәя бирә. Иң мөһиме, син үзеңне сәхнәгә яратып, эшләгән эшеңне яратып, аяк басырга тиеш. Шул очракта халык синең ихласлыгыңны күреп, тырышлыгыңны күреп, сине инде алга тирә. Рәхмәт сезгә бик зур. Бик күп популяр җырларның сүзләренең авторы шагыйрь Рәзил әфәнде Вәлиев. Без сезне шулай күрергә бик шатбыз. Рәзил абый, менә җырда нәрсә беренчерәк, нәрсә мөһимрәк? Шигырьме яки көйме? Сезгә бирәсе килде менә бу сорауны. Билгеле, мин шагыйрь буларак беренче урында шигырь дип әйтергә тиеш. Әмма ләкин кайда ничек бит? Әгәр дә музыкасы матуррак була икән, музыкасы профессионаллык була икән, музыка беренче урынга чыга. Әгәр дә инде шигырь өчен мәгънәсендә тирән мәгънәле икән, инде күңелгә үтеп керә торган икән, ул вакытта беренче урынга шигырь чыга. Икесе дә талантлы булса, икесе дә бергә һәм әйткәнемчә инде монда урыннар бүлешү кирәк түгел. Рәзил абый, ниндидер сезнең өстәлегездә нәрсәләрдер бар?
Менә безнең якларда, безнең авылда шундый гадәт бар. Әгәр дә каяда барсаң, булса барсаң, кунакка барсаңмы, бер кайчан да буш кул белән барма дип әйтәләр иде. Менә мин дә кунакка килдем һәм безнең яшь җырчыларыбыз да монда кунакка килде. Шуңа күрә безнең авылда, гомумән татар йортындагы гадәт буенча мин аларга кичкенә генә күчтәнечләр алып килдем. Һәрберсенә минем җырлардан, минем сүзләр язган җырлардан диск һәм киләсе елга бөтен татар дөньясында, бөтен Россиядә халык исәбен алу булачак. Менә без шуңа шундый бер матур китапчык әзерләдек. Без татарлар дип атала. Монда килгән балалар бөтенесе дә татарлар, шуңа күрә менә шушы ике бүләкне аларга соңыннан тапшырдылар дип уйлыйм. Әлеге җырларны тыңлый, без татарлар дип переписка яздырырлар дип ышанып калабыз. Рәхмәт сезгә, без һәр катнашучыга әлеге бүләкне тапшырырбыз. Тагын бер жюри әгъзасы, Татарстанның атказанган артисты, талантлы җегетебез Раяз Фасыйхов. Раяз, сине күрүебезгә бик шатбыз. Баланың сәләтле булуы, булмауы бишектән үк билгеле диләр. Син менә моның белән үзең ризамы, юкмы? Баланың сәләтен ашу әти-әнинең бурычы. Сәләте бармы икәнен күрүе, шулай ук әти-әнинең бурычы. Ләкин менә бу сүзегез белән килешәм. Бишектән үк билгеле, мәсәлән, сезнең бәйгедә катнашкан, узган ел катнашкан минем кызым Венера, Зәйнәп апа, хәтерлисез микән? Беренче минем татар җыры премиясы, беренче премия алганда, бер шундый концертта Зәйнәп апа, әле ул 3 айлык кына Зәйнәп апаның кулына бирдем дә, Зәйнәп апа әйтте, җылый бугай ул синең, җылыймы шунда? Хай, үләм җыламый икән, кушылып җырлый икән ди. Шуңа күрә сүзегез белән килешәм, бала бишектән үк, инде кичкенәдән үк үзенең талантын күрсәтергә мөмкин. Рәхмәт, без сезне күрергә бик шатбыз. Хөрмәтле жюриларыбыз, безнең финал этабында менә булайрак. Катнашучы чыкканнан соң аларга фикерләрегезне әйтеп, инде аларны бәяләргә тиеш буласыз. Аларга баллар, ягъни сәйләннәр куярга. Иң күбе 10 сәйлән. Барысы да аңлашылгандыр дип уйлыйм, һәм инде без беренче катнашучыбызны монда чакырабыз. Артур Хайруллин, Казах кызы җыры. Сәлам, мин Хайруллин Артур. Һәм мин финалист. Мин 2 яшьтән җырлый башладым. Әнием, әтием һәм әбием белән җырлар өйрәнә идек. 4 яшьтән вокалга йөри башладым. Узган елны минем укытучым Мария Николаевна һәм мин Сәйлән фестивален карадык. Һәм безгә ул бик ошады. Шуңа күрә без катнашырга булдык. Артур, әфәрин булдырдың bir вишне. Хөрмәтле дуслар, бүгенге бәйгедә инде иң матур кәчтүмнән мин булырмын дигән идем. Юк, Артур мине уздырган да җибәргән. Сездән инде фикерләр туды микән? Зәйнәп ханым, сездән башлыйк. Миңа бик ошады. Беренчедән, һәм синең беренче булып әле чыгу, ул бик нык, зур җаваплылык. Концертны башлап җибәрү.
үзеңнең чыгышыңны башлап җибәрү ул зур җаваплылык. Син әле аңардан да куркмадың. Син шуның кадәрлек әзерлек белән чыктың һәм үзеңә яхшы баллар җыйдың бүген. Булдырдың. Ничә сәйлән куясыз? Әле уйларга вакыт кирәкме сезгә? Юк, миңа уйларга вакыт кирәкми. Сәйләннәрнең мин сиңа унысын да бирәм. 10 сәйлән, Уңышлар 10 сиңа. сәйлән, Рәхмәт. бер 10 булды. Разил абый? Мин инде чыгу белән үк аңа бәя бирдем. Әйтәм, үзе дә матур, киемнәре дә матур, һәм тагын бер бик мөһим нәрсә бар. Җырчы кеше, артист кеше үзен сәхнәдә иркен тотарга тиеш. Ул үзен иркен тота. Менә ул бик кирәкле нәрсә. Тавышын инде әйткәндә юк, тавышы искеш матур. Бу җыр безгә инде күптәннән таныр җыр. Инде безнең бөек җырчыларыбыз башкарган иде. Һәм менә аның башкаруында да минем күңелемә бик тә хуш килде. Шуңа күрә мин дә 10-ны куям. Рәхмәт бик зур, шулай ук 10 сәйлән. Мин әле Артурны хәтерлим сайлап алу этабында. Ул монда чыкты, калтырап, агарып, тирләп, һәм әле минең җырның ахырына гына ул теге ачыла башлаган иде. Инде хәзер менә теге ныклап үз аякларында басып тора, киң иттереп җырлады. Әфәрин, безнең Раяз абыйны ишетәсебез калды. Бөтенесе белән дә килешәм. Үземнең шушы кечкенә вакытта сәхнәгә чыккан вакытларымны һәм чынлап та менә иркен тоту һәм беренче булып чыгып та менә каушамыйча матур иттереп бөтен җиренә җиткереп, мин инде җырчы буларак та әйтәсем килә, куйган бурычларны үтәдең. Афәрин, уңышлар. Һәм Һәм әлбәттә инде 20 сәйлә. 30 булды инде, 30дыр инде, әгәр сез Минеке белән 30 була. Сезнеке белән 30 була. Артур, чын күңелдән котлыйбыз. Җиңдем дип шатланырга ашыкма, әле тагын турлар алда. Теге планканы төшермә, яме? Рәхмәт сиңа бик зур. Әйдәгез аны алкышлап затып калыйк. Хәзер сәхнәбезгә Әлфия Таһирова чыгачак. Ул Бәширә Насырова репертуарыннан "Сагынам дуслар" җырын башкара. Сәлам, дуслар. Минем исем Әлфия. Һәм мин Сәйлән фестиваленең финалисты. Кечкенәдән мин сәхнәдә биергә җырларга бик яратам. Шуңа күрә Сәйлән фестивалендә катнашырга булдым. Ярым финалда мин Казанның җырын башкардым. Ул бик матур җыр. Sağınam
Әлфия Таһирова, Әлфия, Фәрин, булдырдың. Беләсеңме, син җырлаганда мин, бу җыр озын булса да тагын дәвам итсен иде дип теләп тордым. Менә жюриларыбыз нинди теләктә булган микән? Раяз абай, әйдәгез сездән башлыйк әле. Шулай дип уйлаган идем, миннән башларсың дип эшләптер. Бигрәк тә мин беренче тапкыр булгач сездә проектта. Беренчедән саңган идем бу җырларны, күптән ишеткән юк иде. Икенчедән бу җырны курыкмыйча алганга, һәм чөнки тегәне Бәширә Насирова репертуарыннан гына дип әйтеп булмый, ул безнең инде ул халкыбызның күптәнге, безнең әле олы бу җырчылар җырлаган җыр сагынам дуслар илкәйне башкаруга килгәндә, әле Зәйнәп апа белән дә сөйләшеп утырдым, конкурста катнашу, үзем дә менә сезнең белән бергә каушап утырам. Мин сиңа чыккач та әйттем, ну-ка каушама әле дип, менә шушы әзрәк каушавын сулыш алганда гына әзрәк кенә ахырдан ничектер сиңа комачаулык итте ул. Булай синең бик матур куелган тавышың, ничектер әле тырышасың мелизматика ягыннан да эшләргә, әле үсәргә, менә курай уйнап җибәргәч, гомумән йөрәкләр әләшә дә куйды инде. Шуңа күрә чынлап та менә мондый матур итеп бу җырларны булай башкарганда әле біз сөйнәбез, безнең телебез моңыбыз сакланыр дип. Мин рәхәтләнеп сәйләнне куям. Алга, матурым, молодец. Рәхмәт сезгә бик зур. Дәвам итәбез, әйдәгез рәттән барабыз, Зәйнәп апа. Яхшы. Мин синең тавышыңны ишеткәч тә, синең кыяфәтеңә карап, киләчәктә сине бары тик зур сәхнәдә күрәсем килә. Чөнки син китәсең икән эстрада буенча, синең мөмкинлекләрең бар. Кайбер менә дөрестә Раяз абыең әйтте, фразировка. Әгәр дә менә бу дыхание белән бер ижикне әйтеп бетереп, дөрестен алып, шундый әйберләрне онытмыйча тагында үз өстеңдә эшләргә кирәк. Инде син классик җырчы буласың кирәк икән, әйтик инде бөтен дөнья опера сәнгатьләрендә җырларлык, әгәр дә теләгең бар икән, синең мөмкинлекләрең зур, аның өстендә тагыдан ныграк эшләргә кирәк. Мин сиңа бары тик уңышлар гына телим. Сәйлән куям мин сиңа. Рәхмәт бик зур. Мин теге үзем җырчы булмагач, сулыш өстендә менә ничек эшләргә кирәк? Аның билгеле укытучысы бар инде, әйме? Укытучысы да сезгән. Беренчедән аны чынлап та каушауны бетергә кирәк. Каушауны бетергәчтен ул бәлкем инде яңадан баш эшләп, ул шушы үзенең җыры турында гына уйлап яңадан үзенең ниен алып барып чыгачак җырын. Беренчедән мин әйтәсем килә, бу бары тик каушау гына булгандыр. Әйеме? Әйе, шуңа күрә инде ул өстендә эшләргә кирәк бераз гына. Менә шул барып чыкмаган урыннарны нитеп бетерергә кирәк, төзәтеп бетерергә кирәк. Менә шул ижекләр кырында шөгыльләнергә кирәк. Булган әйберләрне теге бик каты нитмибез инде. Хәзер басым ясамыйбыз, менә эшләнеп бетмәгән урыннарын эшләп бетерергә кирәк. Аны әлбәттә укытучың синең белән кем шөгыльләнгән моңынча, аны бик яхшы аңлый. Миннән киңәш шул инде. Яхшы, рәхмәт. Мин йөзү белән шөгыльләнергәдер дип уйлап куйган идем әле, юк икән, барысы да күпкә тирәнрәк икән. Разил абый. Мин рәхәтләнеп тыңлап, сөенеп, куанып утырам. Менә безнең яшь җырчыларыбыз өчен әлмәлә икесе генә чыкты. Мине иң нык куандырганы аларның менә безнең борынгы татар халык җырларын үзләренең репертуарларына алуы һәм аны башкарулары. Әгәр дә алар шуннан башлыйлар икән, алар чын мәгънәсендә татар җырчылары булачаклар. Әгәр дә инде менә бүгенге теге шылтыр-пылтыр эстрада җырларыннан башлап, шуңа кирип китсәләр, алар бер кайчан да татар халкының моңына, җырына кире кайта алмаячаклар. Чөнки соң булачак инде үскән саен. Менә бу нәрсә бик урынлы, бик тә кирәкле. Моның өчен сезгә бик зур рәхмәт, сезнең әти-әниләрегезгә, укытучыларыгызга бик зур рәхмәт. Карап торам, бөтен яктан килгән кыяфәте дә, киемнәре дә, тавышы искиткеч. Билгеле, моңа да сәйлән куймасам, мин бик тә дөрес эшләмәс идем. Димәк, 30 сәйлән, Әлфия, котлыйм. Чын күңелдән котлыйм. Рәхмәт бик зур. Инде бүген барлык катнашучыларыбызның репертуары шундыйрак булыр дип ышанып калабыз. Рәхмәт сиңа, Әлфия, безне шулай бала чакларыбызга алып кайтканың өчен. Рәхмәт, озатып калабыз. Әйдәгез алкышлар белән. Җәмил Хәбибрахманов белән Урсал тауларга менеп төшик әле. Сәлам! Мин Җәмил. Мин 9 яшьтән җырлый башладым.
Моның тарихы бик кызыклы. 8 яшымда әнием мине музыка мәктәбенә алып барды. Улым, синең тавышың матур, сиңа җырларга кирәк диде. Ә мин киреләндем. Юк, минем гитарага барасым килә дидем. Ә миңа синең буең кечкенә диделәр дә балалайкага гына алдылар. Инде балалайкада уйнаган вакытта мине әкренләп җырларга чакыра башладылар. Шул вакыттан мин җырга һәм сәхнәгә гашык булдым. Мин Сәйлән проектына инде 2нче елымны киләм. 1нче сезонда миңа бәхет елмаймады. Һәм мин үземә тагын да катырак әзерләнергә дигән максат куйдым. Бу сезонда да ярым финалда конкурсантлар бик көчле иде. Финалга узганымны белгәч, мин бик шатландым. Чөнки минем тагын бер бик зур хыялым тормышка ашты. Yeşilendi kingi yalan Ursaltalda köksildim an Elle şuna mınglanam Ute aylar kete seyler Sollarında yez almayım Ursaltalda korlar yolgan Barram indi tuz almayım Ute aylar kete Yaşınlar giderse Yonkarda bolup çılan Ursal tağda kara urman Girsem çıgalmam saman Uda aylar keteseyler Sollarında yez almayım Hey! Ursal tağda korlar yolgan Barram indi tuz almayım Yıllar keteseyler Sollarında yez almayım Hey! Ursal tağda korlar yolgan Barram indi tuz almayım Kızlar kildi tüsler türlü Oltun bize koygana Ursal tağını sarı sargan Elle şuna koygaram Uda aylar keteseyler Sollarında yez almayım Hey! Ursal tağda korlar yolgan Barram indi tuz almayım Yıllar keteseyler Sollarında yez almayım Hey! Ursal tağda korlar yolgan Barram indi tuz almayım Ursal tağda korlar yolgan Barram indi tuz almayım Uda aylar keteseyler Sollarında yez almayım Hey! Ursal tağda korlar yolgan Barram indi tuz almayım Ursal tağda korlar yolgan Barram indi tuz almayım Рахмат бик зур. Достар, менә Салават Закиевичнең яшь чагын нәкъ шундыйрак булгандыр дип күз алдына китерергә, шундый шук малай, күзләре янып тора һәм менә Разил абый, нинди хисләр калды?
Мен инде тавышыннан бигрәк тә сүзләренә игътибар итеп тыңлап утырдым. Чөнки безнең кайбер җырчыларыбыз басымнарын дөрес куймыйлар. Ул шул хәтле Җәмил басымны дөрес куя, чөнки татар теле ул шундый үзенчәлекле тел. Анда басым һәр вакытта соңгы иҗеккә төшә. Менә монда ул бер сүздә ялгышмый, һәр бер сүзендә басым соңгы иҗеккә төшә. Билгеле әз генә җитешмәгән ул сүзле урыны бар. Söz cümlenin azağındağı soңгы ижеге жотыла кой вакытта. Азагына хәтле тавышы җитеп бетмәй, сулышы җитеп бетмәй бугай. Әмма ләкин миңа бик ошады ул сәхнә өчен туган җегет. Рахмат бик зур. 10 балл. Рәхмәт бик зур. Бик зур рахмат. Гомумән бу балаларга әфәриннән кала сүз юк. Ни өчен дигәндә, чөнки без дуслар белән җыелгач, әлеге җырны җырлаганда, анда берәрсе җырлап җибәрә, biz бары тик суларында езә алмый, дип кенә кушылып җибәрә идек. Инде монда бүтән сүзләрен җиренә җиткереп басымнарны куеп дөрес. Язучы Гариф Ахуновның иң яраткан җыры иде бу. Кемнең? Язучы Гариф Ахуновның иң яраткан җыры иде. Гел шуны җырлый иде. Минемчә бик күп кешеләрнең иң яраткан җыры бу. Зәйнәп апа. Бик матур булды. Әйе, теге ишекләре бәлкем теге син матур дип биенгәнгә дә төшеп калгандыр. Син бик тырыштың, барысын да җиренә җиткереп эшләдең. Син әлбәттә киләчәктә мин уңышлар телим. Бик матур, кыяфәтең дә сәхнә кешесе икәне күренеп тора. Әгәр дә инде үзеңдә эшләсәң, зур уңышларга ирешерсең дип теләп калам. Миннән сиңа 10 сәйлән. Рахмат бик зур. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Алайса сикергәндә ачкычлар гына түгел, ижекләр дә төшеп кала икән, әйме? Шулай инде. Ярар. Я җырлыйсың, я сикерәсең. Әйе, без бит туры тавышка җырлыйбыз. Җырлап та сикерәләр. Раяз. Менә борчылып утырдым. Җырлауга караганда, миннән җырлауына 10 сәйлән хәзер үк куям. Җырлауга караганда мискенем бигрәк борчылды бугай, движениеларын дөрес эшләп бетерим микән дип. Менә хәзер микрофонны күчерә кирәк, кулны булай итәрә кирәк. Моны куйган кешеләргә әйтерем әзрәк кенә баланы алай азапламасыннар иде. Менә ул җыр әлбәттә күңелле җыр булгач, аның бөтен җырны да ниндер движение белән, ниндер хәрәкәтләр белән тутырып торырга кирәкми. Тем более малай кешене. Җегет кешедә әзрәк кенә инде ул булырга тиеш барбыр. Менә Салават абый нинди генә җырласа, теге бит инде Салават абый дигәч, миндә искә төште. Ярларына кайты елга дип кенә басып кына шалт итеп җырлый торган. Монда мискенемгә тегендә булай итәргә кушканнар, әле тик торганда да булай итер, нитмә, менә шулай итер. Менә мен әйтәм, шуны уйлап күбрәк үтте бугай. Аның менә шуны эшләп бетерсәм ярый. Энем молодец, син бөтен укытучың анда кемнәр нәрсә эшләргә кушканнар барсында җиткереп эшләдең. Әкренәп үскәчәле үз фикерең дә барлыкка килер, Алла бирсә, мин үзем дә хәтерлим. Шуңа күрә сиңа 10 сәйлән. Афәрин. Рахмат бик зур, рахмат. Рәхмәт бик зур. Ул инде бөтен сәләтләре сезгә күрсәтәсе килгәндер дип уйлыйм. Ул сәләтле ул. Мин куючы кешеләргә әйтәм, укытучыларга әйтәм. Масляный дигән сүз бар бит. Шулай бит инде. Хәрәкәт кирәк дип бөтен көйгә дә куярга ярамый инде. Баста менә шундый гына нормаль гына торайм, әйтәм, ярларына кайтты елга дип кенә җырлап җибәркәм. Булай иттергәннәр, куйганнар, тырышканнар инде әлбәттә. Но менә алай кирәкми дип әйтәм мин, җырчы буларак әйтәм. Һәр нәрсәнең чамасы булырга тиеш дип. Вот. Җырлавың, афәрин. Син афәрин. Рахмат. Иң мөһиме 30 балл белән син моннан чыгып китәсең, һәм инде елмаюың синең белән кала, һәм инде безнең гриб бүлмәсенә хәтле сиңа юлдаш булып бары дип уйлыйбыз. Буыннан буынга килүче тагын бер ретро җырны Җәмилә Әсәдуллина башкара. Сәлам дуслар, мин Җәмилә һәм мин финалист. Мин 3 яшьтән җырлыйм. Абыем Зөлфә җырларга ярата. Мин аңа карап җырлый башладым. Мин шаз җырларга яратам. Тик Сәйлән проекты татар җырына мәхәббәт уятты. Сәйлән турында Шаян телеканалын карап белдем. Ярым финаллар бик күңелле үтте. Финалга узгач бик сөендем. Җиләк җыйганда
غشيبارم جير جيلاقم أقول رجلاقم صغمك تمسيهنا غشيبارم Koytup kilisen orman yolanan yıgıra yıgıra karşı varırman temele jilek belen söylarman جيرجيلاقم أقول جيلاقم صخنب كتمسيهنا غشيبارم جيرجيلاقم أقول جيلاقم صخنب كتمسيهنا غشيبارم Koytup kilisen peşen estenen jırlı jırlı karşı alırımın Uğuş belen karşı alırman جيرجيلاقم أقول رجلاقم صغمك تمسيهنا غشيبارم جيرجيلاقم أقول رجلاقم صغمك تمسيهنا غشيبارم Үзе дә шундый матур җиләк кебек кенә әле шулай матур иттереп җырлады да, Җәмилә ни өчен гел Рәзил абыйга карап җырлагандыр, ансын аңламадым. Бәлки Рәзил абый аңлагандыр. Рәзил абый, сезгә сүз. Мен бик рәхәтләнеп тыңладым. Бигрәк тә миңа кушымтасы шады. Җырның теге төп өлеше аз гына анда нәрсәләр җитмәй кебек. Әмма ләкин кушымтасын шул хәтта рухланып, шын мәгънәсендә күтәренке рухта җырлый. Моңа хәтта мин бу җырны бик күп ишеткәнем бар идем. Алардан һич кенә дә ким түгел. Димәк, Җәмиләне киләчәктә бик зур уңышлар көтә. Кушымтасы өчен 10, беренче өлеш өчен 9, сәхнәдә үзен тотыр өчен 10, шулай багыш 10 була инде тасы. Түгәрәкләтсәң 10 була була инде. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Әйдәгез, егетләр белән дәвам итәбез. Раяз абый. Үзе дә җиләк арасында үскән инде бер матур чәчәк кебек. Анда төрле төсле була бит. Миләүшә чәчәкләре, ниләр, шул быел җәй матур булды бит. Шул вакытларга китеп рәхәтләнеп утырдым. Мин гафу итегез, теге беренче өлешләрен теге ишетеп тә бетермәмендер, хыялланып утырып. Шуңа күрә миңа аның бик теге бик ошады. Мин хыялланып теге җиләк җыйган вакытларга киткәч, үзем бик җиләк җыярга яратмасам да, ләкин шунда йөрергә яратам. Уңышлар, афәрин, матур, молодец. Рәхмәт, бик зур. Гадәттә булай әйтәләр, үзем җиләк җыярга яратмасам да ашарга яратам дип. Я, ашау, вареньесын күбрәк. Вареньесын күбрәк. 10 балл булды бит инде, 10 сайын. Әлбәттә инде, унда. Яхшы, ярар. Зәйнәп ханым. Миндә әстәбәйтем инде күбәләк кебек йөрдең. Чынлапта ул булымнарда менә өлкәннәр әйткән чынлапта менә шушы сүзләргә кушылып нәрсә әйтәсем килә. Бик матур итеп аңлап башкарасың җырны. Аның әкрен өлешен, шул лирик, йомшак кына кирип киттең. Аннан соң кушымтасында әлбәттә аның ачып бирдең. Һәм инде әле хәтта син шунсын искәрдем, теге сандугач сайравына кушылып китә яздың. Син шул хәрек аның тавышын да хәтта имитировать итеп алырга теләгәндәй булдың. Чөнки синең андый сиземләвең бар, син аны булдыра алачаксың. Минем сине күргәнем бар. Һәм синең биюең дә бик матур. Монда бу җырга бик матур итеп куелган бу бию. Инде әлбәттә барсы да урынлы, бары тик үз өстеңдә эшләп, матур итеп кенә. Инде киләчәктә матур-матур җырлар сөйләп, безнең халкыбызга матур җырчы, данлыклы җырчы булып, матур җырларың белән танылуыңны теләп калам. Миннән сиңа 10
Сейлен. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Җәмилә, очып, инде менә бу өмет илһам канатларында очып китеп, инде безне шулай алкышлар астында бездән без сине озатып калабыз. Әлеге җырны Илһам Шакиров та, Ринат Ибраһимов та һәм башка бөек артистларыбыз башкарды. Ә хәзер аны Ислам Минһаҗев башкарачак. Сәлам дуслар, мин Ислам һәм мин финалист. Кичкенәдән мин җырларга яратам. 7 яшьтән әни мине музыка мәктәбенә яздырды. Һәм мин моңа бик шат. Беренче сезонны күргәч, минем дә сөйләндә катнашасым килде. Ярым финалда мин Газиз Сарсан җырын җырладым. Миңа күп киңәшләр бирделәр. Мин аларга рәхмәтле. Ödrendingiz, güzeldingiz, ay güzeldingiz. Köp yollarını kürgendingiz, kürgen oldingiz. Tabadırı İskender'ge Can devasını birgendingiz, birgen oldingiz. Ödrendingiz, sen gerdingiz, ay sen gerdingiz. Koltukları yüzdesigiz, ay yüzdesigiz. Üzünün badır ularına, ularına. Küreşlerden birgendingiz,
Ислам афәрин сиңа. Менә беләсеңме минем нәрсә искә төште? Илһам абый Шакировның Камал театры сәхнәсендә бу җырны тере тавышка башкарган иде һәм минем менә тәннәрдән костәннәре йөгергән иде. Инде менә әлеге халәт миңа яңадан кайтты. Илһам, Ислам, алар бер-берсенә охшаган да. Ислам, миңа бик ошады, белмим ничек Зәйнәп ханым сезгә ничегрәк? Миңа да ошады. Бу шуның кадәрлек торжественный, шуның кадәрлек гасырларның моңын тапшырга туган җырны син әлбәттә үзеңнең шушы яшеңдә бик матур итеп башкардың. Син аны тиешенчә һәм киләчәктә әйтәсем килә, берничә елдан соң да син әле аңарга үзеңнең ниләреңне өстәрсең, төсләреңне дип әйтәм инде, үзеңнең ишеңдәге чыккан күңелнең халәтләреңне өстәп җибәрәсең, алабаса бу җыр тагын да яңача сулыш алыр киләчәктә. Һәм инде син музыкаль икәнең күренеп тора. Анда бер переход булды, икенче тема аркылы ахыры алып китте, әйме, вокалны. Миңа бик ошады ана шул моменты, развитие ясап алды анда ниде аранжировкада. Бик ошады һәм син аны чиста иттереп, тиешенчә матур итеп башкардың. Сиңа мин уңышлар телим һәм инде әлбәттә мин сиңа 10 сәйлән куям. Бик теләп. Рәхмәт. Бер 10 сәйләнне алдык. Раяз, сездән фикерләр? Мин әле теге җырда аранжировкаларның теге сыйфатын яратучы буларак, музыкант буларак шундый сөендем, шундый җырга шундый аранжировка. Ул җырлап җибәргән, шуның хәтле ул менә шуның хәтле гармония, шуның хәтле молодец, афәрин һәм ахырдан әле фальцетыңда да шундый нык иттереп куюы. Гомумән мутациядан соң синең тавышларың нык булып матур итеп формалашса ярар. Һәм син чынлап та менә бу җырны репертуарыннан ташламыйча, әле киләсе буыннарга да тапшырсаң дигән теләктә, афәрин 10 сәйлән һәм мин рәхәтләнеп утырдым. Зәйнәп апаның сүзенә кушылам, әле син аны үсә торгач, үзеңнең мөнәсәбәтеңне бу җырга әле үзгәртерсең, син аны аңлый башларсың. Анда менә ул шәрык стиле, ул теге Адриян диңгез, Адриатическое море дигәннең атау, син аны әсәрен аңларсың, каян чыккан бу җыр, әле син аны Алла бирсә сиңа килерсең дип, мин сиңа уңышлар теләп 10 сәйлән куям. Рәхмәт. Инде миннән теләк син Адриян диңгезне үзең барып күреп, шунда кыйнырга насыйп булсын сиңа. Амин. Асы бигрәк тә. Разил абый. Минем Адриян диңгездә кыйынганым да бар, шуңа күрә ул диңгезне яхшы аңлыйм, җырында бик яратам. Мин аны хәтерләйм, моннан күп еллар элек мин Мәскәүдә укыган вакытта Илһам ага Шакиров Мәскәүгә килеп, Чайковский залында шушы җырны җырлагач, бөтен зал, анда 2000 кеше ятырган зур зал, аягыра басып аңа кул чапканнар иде. Шунда бу искиткеч тарихи җыр, татар халкының бөек җырларының берсе. Һәм Ринат Ибраһимовтан соң, Илһам Шакировтан соң шушы җырны алынуың, шушы җырны җырлавың бу бик зур батырлык синең тарафтан. Шушы яшеңдә. Менә Зәйнәп ханым да, Раяз да бик дөрес әйтә. Синең әле бу яшьлек вакыттагы, малайлык вакыттагы Адрияның. Әле син ир җегет булгач, шын мәгънәсендә ул тагын да куәтләнер. Шын мәгънәсендә теге диңгез бит ажгырып тора, дулкыннар килә менә. Шул көчле дулкыннар да өстәләр, ләкин бүген дә бик матур. 10 сәйлән сиңа. Рәхмәт. Ислам, синең диңгезең океанга әйләнсен, иҗат шишмәң саекмасын. Рәхмәт сиңа бик зур. Без инде сине озатып калабыз. Минемчә, аның күңеле бик булгандыр дип ышанып калабыз. Рәхмәт сиңа бик зур. Наилә Славина очмыйча түзеп кара җырын бүләк итә. Сәлам, мин Наилә Славина. Мин сәйләнең финалисты. 4 яшьтә әни мине җыр дәресенә бирде. Ул дәресләр бик ошады миңа. Укытучым җырлауны киләчәктә дә калдырмаска киңәш итте. Сәйлән минем өчен беренче телевизион проект. Аның турында Шаян телевидениесендә һәм Инстаграмда ишеттем. Һәрбер чыгыш ул зур хезмәт. Ярым финалдан мин бигрәк тә борчылдым. Чөнки анда көчле кызлар, егетләр катнашты. Финалга узу миндә шатлык хисләре уятты.
Наилә, син җырлаганда үкендем, канатларым юк икәненә очып киткән булыр идем. Разил абый, сез инде Венера Ганиеваның иҗатына бик якын, аңа шигырьләр, җырлар яздыгыз. Сездән башлыйк. Әгәр дә күзне йомып тыңлаган булсам, әйтәм, Венераның яшь чагы түгел микән дип уйлаган булыр идем. Чыннан да Венераның мәктәбе сизелә. Аннар үзе дә бик матур, һәр вакыттагыча инде әйтәм, башкаларның да шулай ук киемнәре бик матур. Шундай зәвыклы итеп киенү бик кирәк бүгенге көндә. Чөнки без бүгенге көндә милли костюм, милли кием турында сөйләшәбез. Милли киемнең бернә кайда булырга тиеш? Билгеле, иң беренче чиратта сәхнәдә. Сәхнәгә караганда безнең башка җегетләребез, кызларыбыз да бәлки шулай матур итеп киенә башларлар. Зәвыклы костюмың өчен аны теккән кешеләргә рәхмәт әйтерсең бик зур итеп. Инде тавышың искиткеч, инде әйтеп беттем башта ук. Бераз гына телне шомартасы бар, ансы инде әкрен-әкрен булыр. Үскән саен күбрәк татарча китаплар укы, татарча шигырьләр ята, татарча сөйләш. Шулай булса син гомумән 10 гына түгел 11 сәйләннәр алырсың. Әлегә 10 сәйлән. Рәхмәт сезгә, Зәйнәп ханым. Әйе, мин дә мүкеппән китеп тыңладым. Бик матур, искитмәле, әле балалык тавышың, югары теге припевларында җырлаганда, шуның кадәр матур булып яңгырый. Үземнең теге пионер вакыттагы җырлаган пионер җырларына алып кайтып ничектер бала чакны хәтерләтте. Инде әлбәттә тавыш бит үзгәрми тормый, үзгәрә, бик матур. Бүгенге көндә бу тавышың нәрсә әйтәсе килә? Бик матур җырлыйсың, хәтта сизелмичә генә матур итеп фальцетка кереп алдың. Аның бер генә өлеше бар, эскә кереп ала торган. Аларын да матур итеп кереп чыктың, чөнки син инде нык тырышкансың, тырышасың, һәм инде бер җирендә тагын кыйгак дигән җирендә кыйгак алып барып бетер. Җырга әйбәтләп тагын да ах итеп калсыннар өчен, менә шу эшләгән матур җирләреңә тагын шул урында да җырлап бетереп тагын кит, ярыймы? Кешне сихерлә тагын да. Бик матур, уңышлар теләп калам. Әлбәттә, менә барлык, менә алдагы һәм Раяз абыйың да сиңа матур киңәшләрен әйткән киңәшләрне үзеңнең күз алдыңда тотып, бары тик инде тырышырга, эшләргә, эзләнергә. Мин сиңа 10 сәйлән куям. Әле бит бу җыр җиңелләрдән түгел, ул кыйгак дигән җырын Әйе. һәркем дә җырлый алмый. Гомумән бу җырларны ир-атлар җырлаганын бер дә ишеткәнем юк минем. Без казлар турында Ышанам, бүтәнрәк. Иманым Камил, сез булдыра аласыздыр инде, Рәяз абый. Разил абый белән Зәйнәп апаның сүзләренә кушылам. Теге башкару ягыннан сынап та ул бик коварный җыр, русча әйтмешли. Менә анда бигрәк тә ул кыйгак алдыннан анда сулыш алырга була. Менә ахыргы без әйтәбез инде шул кыйгакка хәтле менә барып җитәргә. Теге иннәрендә канат барда тара. Әле аның триоллары да бик матур чыга. Шуның хәтле матур гына йомшак. Әле куркып торабыз, мен әйтәм, тагын менәсе бар бит. Беләбез бит бу җырны. Мен әйтәм, хәзер üzülмәс җыр. Шот итеп кенә җырлап куйдың. Афәрин, кемнәр бу җырны алып эшләргә булгансыз, молодцы, афәрин. Һәм инде уңышлар сынапта, уңышлар. Әле үземнең кызыма ашап торасың. Мин чыккач әле мен дем шуңа төшереп тә алдым әле. Уңышлар, матурым сиңа, уңышлар. 10 сәйлән куям әлбәттә. Рәхмәт бик зур. Менә бу проектның минемчә кыйммәте дә, матурлыгы да, нәрсә дә, ул теге кайчак Раяз абый сөйләгәндә ниндидер чит телдә сөйли кебек, триоль, фальцет һәм башкалар. Иң кызыгы теге балалар аңлый кебек, мин Аңлый. кырыйдан сыкланып кына карап торам. Һәм бу матурлата дип уйлыйм безнең тапшыруыбызны. Менә Наилә үзе дә бастыра, ул теге тик кенә бастыра алмый дип әйтик инде, ул теге каядыр ышып китмәкче була. Минемчә, сез аңа бүген канатлар өстәдегез дип уйлыйм. Рәхмәт сиңа бик зур, Наилә, сине озатып калабыз. Хөрмәтле жюри, сез катнашучыларны гына түгел, мине дә шок катырдыгыз, һәммәсенә 10 балл куеп чыктыгыз. Белмим, ничек дәвам итәр монардан соң бәйгебез.
Сезнең кечкез генә фикерләрегезне ишетәсебез килә бүгенге көн турында. Ни өчен шул хәтле баллар, сәйләннәр куйдыгыз микән? Рәзил абый. Минем бик күп җырчыларны тыңлаганым бар, өлкәннәрне дә, урта буынны да, бүгенге сәхнәдә дан казанган җырчыларны да, алар инде чыннан да халыкның мәхәббәтен яулаган җырчылар, әмма ләкин менә әле япь-яшь кенә җырчылар, 10-11-12 яшьлек җырчыларны, егетләрне, кызларны шушы дәрәҗәдә җырлауларын күргәч, мин шул хәтле сокланып утырдым. Димәк, әгәр дә безнең бүгенге яшьләр шулай чын мәгънәсендә профессиональ дәрәҗәдә җырларга омтыла икән, тавышлары шундый саф, матур, чишмә тавыш шикелле икән, һәм алар җырларын сайлаганда, репертуарларын сайлаганда шул хәтле зәвыклы икән, һәм сәхнәдә үзләрен матур итеп тоталар икән, матур итеп киенәләр икән, буларга сәйлән куймыйча ничек куясың инде, бүтәнне куясың. Чыннан да мин сокланып утырам. Шаккат кайсына өстенлек бирергә дә менә белмичә аптырап утырам әле хәзер. Рәхмәт сезгә, Рәзил абый. Татарстанның атказынган җырчысы Раяз Фасыйхов. Бу проектның әһәмиятен беренчедән ассызыклар идем, үзебезнең балаларыбыз, үзебезнең телебезне саклау һәм менә шушы җырларны бүген бигрәк тә ретро җырлар дигәч әле мин уйлаган идем, хәзер инде алганнардыр инде күбәләгем, алмагачлары, гармон алыйк әле дуслар, кебек кыштыр. Шуның хәтле саллы репертуар, шуның хәтле көчле, шуның хәтле үзенчәлекле һәм җырларга катлаулы җырлар алганнар. Бу инде педагоглар тарафыннан да дөрес эшләнгән, теге баланың теге тавыш мөмкинчелекләрен безгә дөрес итеп күрсәтергә. Һәм балалар да чыгып, әлбәттә, кайберләрендә каушау аеруча сизелде, ләкин барсы да шуның хәтле нык әзерләнгән. Мин дә сөйнеп куйдым әле. Аллага шөкер, менә мондый проектлар булганда, мондый җырларны җырлыйлар икән. Димәк, куркып утырасы юк. Безнең татар халкы, татар теле бетәме, бетмиме? Бетми. Алла бирсә, булай җырласак, булай сөйләшсәк. Рәхмәт. Бәлки әле күп еллар үткәч, Раяз Фасыйхов, Зәйнәп Фәрхетдинова җырлаган җырлар да ретро җырларга әйләнер дип ышанып калабыз. Шуларны күрергә насыйп булсын иде. Амин, сезгә күрергә насыйп булсын. Зәйнәп апа. Бик куанып, бик рәхәтләнеп тыңладым. Беренчедән, алар бит әле тере тавышка җырладылар бу балалар, барысы да. Һәм инде шуны әйтәсе килә, менә шушы сәйлән тапшыруында бу балаларны карап, көтеп алган тамашачы бар. Яшьләр, яшь буын, кичкенә нәниләр бар. Алар менә шу балаларны карап, алардан үрнәк алачаклар. Монда чыгыш ясаган бу балаларның барысы да ул алардан соң инде тәрбияләнеп үсеп килә торган безнең нәниләребезгә бик матур үрнәк булып бүген чыгыш ясадылар. Менә киләчәктә шушындай матур үрнәкләребез безнең халкыбызга, безнең яшь буыныбызга әлбәттә күбрәк булсын. Мин барысына да бары тик киләчәктә инде югары нәтиҗәләргә ирешүләрен теләп калам. Әлбәттә бүген катнашкан бу егетләр, кызлар арасында тавышларында үзгәрешләр күп булачак. Әлбәттә аларның бу төнесе дә сәхнәгә дә китмәс. Бүтән эшләр белән шөгыльләнерләр. Әмма бүген алар өчен бу бик матур, эчтәлекле һәм зур эш, күңелле бер хатирә булып калачак. Рәхмәт сезгә, сезнең фикерләрегез өчен, сезнең биргән киңәшләрегез өчен, сезнең куйган иң югары сәйләннәрегез өчен мин инде монсын аеруча катнашучыларыбыз исеменнән әйтеп калам. Бүгенге этаптан соң катнашучыларның һәр берсе беренче урында. Калган этаплар тагы да кызыграк булыр дип ышанып каласы килә. Чөнки көрәш, ярыш дәвам итә. Без сезнең белән сау булашабыз киләсе очрашуларга кадәр.